Раббы Аллаһым Гайса Мәсих, хезмәт итү өчен миңа көч биргәнең өчен рәхмәтлемен. Элек көфер сөйләп йөргән, дин тотучыларны әрдәгән горур кеше булсам да, син мине тугры дип санадың һәм үзеңнең хезмәтчең итеп билгеләдең. Рәхмәт сиңа, Раббым, миңа рәхимлек күрсәткәнең өчен. Чөнки миндә булган бар әшәкелек үземнең белемсезлегемнән һәм иманлы булмавымнан килә иде. Рәхмәт сиңа, Ходаем, миңа синең мәрхәмәтең иман һәм мәхәббәт белән бергә мул бирелүе өчен. Раббым Ходаем Гайса Мәсих, мин синең бу дөньяга 2000 ел элек гөнаһларны коткарырга килүеңә бер чиксез ышанам. Синең изге язмадагы сүзләреңне мин дөрес һәм тулы ышанычка лаек дип исбатлыйм. Чөнки син мине гөнаһтан коткардың һәм мәңгелек тормыш алыр өчен үз патшалыгыңнан урын бирдең һәм минем исемем күкләр патшалыгындагы китапка язылган дип җуатасың. Раббы Аллаһым, син җирнең һәм күкнең хуҗасы, бар нәрсә синең күз алдыңда. Мин Аллаһым сиңа рәхмәтлемен, чөнки син минем өчен иң ачык үрнәк һәм шәфкатьлелек иясе. Сиңа, мәңгелек патшага, һәрвакыт күзгә күренмәс бердән-бер Аллаһыма гомердән-гомергә хөрмәт һәм дан. Шәфкать, мәрхәмәт һәм иминлек бирүче Раббым Гайса Мәсих сиңа дан. Раббы Аллаһым, изгеләр Алласы, патшалыгың синең мәңгелек, патшалык таягың дөреслек таягы. Исемеңне туганнарыма, якын тирә-яктагыларга игълан итеп торам. Гыйбадәт кылырга җыелучылар арасында сиңа дан җырлыйм һәм сиңа гына ышанычым баглыйм. Амин.